Алтын Ордада ислам дегеш, біріншіден қарарға керек территорияны, Алтын Орда территориясын. Әгер де біз қарасақ, Алтын Орда территориясында Урта Азияда Хорезм агломерациясы һәм Урта Иділде Иділ Бұлғары, бұлар ислам дәулетлері. Қалған жерде екі арада болған бигрәк тә Хорезм белән Бұлғар арасындағы далада Müslüman тәсирендә булган көнчыгыш кыпчаклар дип әйтәләр, кимаклардан калган әмма әле исламга тулысынча күчеп бетмәгән күчмәннәр. Көнбатышына әгәр дә карасак, мәсәлән, Иделнең уң ягын, Кара диңгез өсләрен, Крымга кадәрле, ул вакытта 13-нче гасырга кадәрле анда исламның изе юк. Анда да кыпчаклар Тәңре динендә, шундый шаман динендә дип әйтеп була. Һәм христиан тәсираты бар. Византиядан, Рустан, ислам юк. Түбән Иделдә әлбәттә Хазар калганлыгында 8-нче гасырдан ук анда ислам бар, әмма ул да беренче урында түгел. Алтын Урда дәүләте корыла һәм бик тиз арада Алтын Урда ислам дәүләтенә әйләнеп китә. Әйтик, безнең Болгар шәһәре бәләкәй генә бер шәһәр. Биләрне әйтмим Болгарны. Бату хан вакытында ул инде 100 тапкырга зурая. Халык барлыкка килә. Һәм Түбән Иделдә зур-зур шәһәрләр төзелә, мәсәлән, Сарай, Гөлистан шәһәрләре. Зур шәһәрләр, бик зур шәһәрләр, һәм алар шундук мөселман шәһәрләре. Шулукны без күрә алабыз Крымда, мәсәлән, Иске Крым шәһәре, Сулхат шәһәре. Шундук ислам шәһәре, бөтен аның архитектурасы, мәчетләре белән. Әлбәттә анда дин иреге булгач, христиан монастырьлары бар, храмнары бар, әмма күпчелек ислам. Каян соң бу ислам? Каян килеп чыкты, кинәт кенә булай мөселман дәүләтенә әйләнде дә куйды бу дәүләт дип әйтергә була. Һәм моны тикшергәндә әлбәттә берничә мәсьәләгә игътибар итәргә кирәк. Тиз арада исламлаштыру өчен мөселман халкы кирәк. Синең күпчелегең дә булырга тиеш. Эс халык белән генә мөмкин түгел. Бу беренчедән, икенчедән галимнәрен кирәк, дәүләт сәясәте кирәк. Ничек булган соң бу? Монда әгәр дә игътибар итсәк, мөселман төрки телдә сөйләшкән мөселман компонент кайдан дигәндә, ул әлбәттә көнчыгыш кыпчаклар, кимәкләр һәм Хорезм ягы белән күбрәк бәйләнелә, чөнки болгарларның гына саны җитмәс иде, әлбәттә. Һәм бу халык тиз арада мөселманлаштыруда да, чөнки көнбатыштагы кыпчаклар белән бер телдә сөйләшелә, һәм бер халык тиз арада ничек мөселманлаштыруны аңлата. Икенчесе, әлбәттә, Алтын Урданың беренче ханнарыннан, әйтик, Жуши һәм Батуның да исламга килгәне турында чыганаклары да бар. Әлбәттә, алар килүе ашык мәсьәлә кала. Әмма Бәрке хан, икенче ханы инде Алтын Урданың. Ул инде мөселман була, һәм аның хәтта үзенең мөселман гвардиясы булган була, ул мөселманнардан гына торган, намазлыгы белән шундый мөселманнар 30 мең гаскәре булганы турында сөйләнелә. Һәм Бәрке ханнан соң да мөселман булмаган ханнар килә, әмма алар бөтенесе мөселман группалары белән, ислам идеологиясы белән бик бәйләнештә һәм исламга һәр вакыт яхшы мөгамәләдә булган, юл ачканнар, исламлаштыруда дәвам иткәннәр. Үзбәк хан инде ул нокта гына куйган. Әлбәттә, Үзбәк ханның алда да һәм суфи булган ханнар булган, Токта хан соңында исламга күчкәне турында мәсәлән дәлилләр бар. Бу нәрсәне күрсәтә? Алтын Урданың формалашуы, Монгол империясыннан аерылып чыгуы, ул вакыттагы ислам дөньясы җимерелсә дә, мәсәлән, бик әйтик, монголлар тарафыннан Багдад халифаты бетерелә, икенче булар. Аннан алда Хорезм шах дәүләте, крестоносецлар килә. Аңа карамастан ислам бик каты тарала, халкы тарала. Һәм соңгы тикшерүләрдә, әйтик, Алтын Урдада фетнәләр заманында Нәхҗел Фарадис дигән дингә кайту, кризис вакытында Алланы оныттык, Аллага кайту дип шундыйрак булган әсәр. Алтын Урданың Үзбәк һәм Җәнибәк хан вакытында, көчле вакытында булган бер чыганак, мәсәлән, хәзер ул тәрҗемә ителеп фәнгә керә инде, календарнамә дип атала. Календарлар, алар суфиның синоним буларак та кулланыла. Ул вакытта андый бер тарикатта булган аңлашыла. Һәм аларның хәтта Шыңгыз ханны да исламга чакырыр өчен кеше җибәргәне турында аңлашыла. Беренче, мәсәлән, караганда, Монгол дәүләте ислам белән сугышкан, шундый историографик шундый төшенчә дә бар. Югыйсә карасак, Хорезм шах белән сугышканда Шыңгыз хан тарафында бик күп мөселманнар бар.
Аның бүтін иктисад системасында Китай һәм мусульманнар торган. Махмуд Ялавашлар мәсәлән, бүтін экономик системасын корып бирә. Багдад халифаты белән элемтә булганлыгы, хәтта Багдад халифатына соңыннан Хулагу яу алып барырга теләгәннән соң, Алтын Урданың Бату һәм Бәркәнең бу яуга каршы чыгып 2 ел буе туктатканы, Батуның үлеп киткәннән соң гына бу яу мөмкин булганлыгы турында билгеле. Нәрсәдән Бәркә хан әйтә, алар безнең союзниклар, безнең белән бергә эш алып барган кешеләр. Ягъни яклыйлар үзләрен. Соңыннан да Багдад халифаты җимерелгәннән соң да Алтын Урда халифатны яңадан күтәрү өчен тырыша. Һәм менә ул вакытта Мәмлүклеләр дәүләте, алар да Кыпчаклардан, татар телле менә шундый династия Египетны тотканнар Мисырда. Алар Аббасилардан бер кешене тауып, исән калганны халиф итәләр. Һәм Алтын Урданы кабул итә, һәм үзенең сагы астына ала. Бу минем кешем дип. Һәм алар Мәккә Мәдинәдә менә Алтын Урда ханнарының, Мәмлүклеләрнең исемнәренә хутба укый торган булганнар. Ягъни хутба уку дигән сүз, нәрсә дигән сүз? Ягъни сиясәт бер системада бу безнең ханыбыз, бу безнең султаныбыз дип атала, әйме? Менә шундый нигә киләләр. Бу күрсәтә ки, Алтын Урданың Бәркә хан вакытыннан куелган менә зур галимнәр китерүе. Соңыннан Сарай шәһәрендә мәсәлән Ибн Батута аңлата, мәчетләре бик күп, зур шәһәр, һәм җәмик мәчетләре бар. Янда да Ханәфи мәзһәбе, Шафи мәзһәбе булган. Һәм Алтын Урда ханы Мөхәммәд Үзбәкнең килеп андагы имамнарга тезенә утырып, имамнардан вагаз алып, аларга үзенең эчке дөньясын аңлатып, ягъни хан кеше бу. Төшенә алабыз әйме ничек? Ягъни бу нәрсәне күрсәтә, Алтын Урда ханнары да исламны һәм илдә утырту өчен бүтән сәясәтне алып барганнар. Әлбәттә, ул акыллы сәясәт булган, башка диннәрне туктату, аларга ниндидер алдын кисү булмаган, аларга да дин иреклеге бирелгән. Шул ук вакытта урыска Европа миссионерлары эшләгән, буддизмның мәсәлән кешеләре булганны күренә бу 14нче гасырга кадәр эргәнче. Әмма ислам беренче урынга күчә. Һәм тиз арада менә зур территория Дарул Исламга әйләнә. Беләбез, ислам төшенчәсендә ислам җире бар һәм Дарул Харб бар, сугыша торган җир. Менә Алтын Урда җире ул Дарул Харб буларак барлыкка килә. Ягъни басып алынган бер җир. Мусульман да, 2 мусульман дәүләте җимерелгән һәм мусульман булмаган территория. Шыңгызыйлар да мусульман түгел. Аңа карамастан җитмәсә әле Хорезм һәм Болгар дәүләте мусульман дәүләтләрен җимерәләр. Соңыннан әле Багдад халифатын җимерәләр һәм халифны үтерәләр. Территория зур өлеше исламга кирмәгән була. Әмма ислам дөньясында бу Дарул Харб буларак кабул ителми. Ягъни сугыш җире, мусульман булмаган җир дип кабул ителми. Фетвалар бирелми. Дарул Исламга әйләнә тиз арада. Бу бер феномен, аны бүгенге көндә дә ачыкланып бетмәгән. Ни өчен 13нче гасыр эчендә, бер гасырдан әз вакыт эчендә зур территорияда һәм мусульман шәһәрләре, мусульман дине һәм көчле бер рәвештә үзенең әдәбияты белән булар җитди бер рәвештә языла. Мәсәлән, ул Каладарнамәне мен әйткәнне. Ул аны язган кеше үзе Аксарай шәһәреннән килгән, Анатолиядан, Каландариләр тарикатыннан. Һәм менә Җәләлетдин Руминың Мәснәвиләре бүтән дөнья белә, укыйбыз. Аның дәрәҗәсендә язылган бер әсәр. Ягъни аны язар өчен димәк ки җирлек булырга тиеш. Димәк ки аның укучылары булырга тиеш һәм ул аны дәреслек дип тә без уйлыйбыз. Чөнки менә аңлата, исламны аңлату рәвешендә зур бер галимнең аңлатуы. Ничек бу җирлек барлыкка килде? Бүгенге көндә дә әле ныклап өйрәнелмәгән бу тема. Әмма шул аңлашыла, менә төрле тарикатлар, бу җимерелгән мусульман дәүләтләреннән калган халык бик актив. Дингә кайтып, дингә кайту гына түгел, тирә-яктагыны да мусульманлаштыралар. Каландариләрнекенә менә караганда без бер мәсьәләгә игътибар итәргә мөмкин. Каландариләр үзләрен бик ачык күрсәтмәгәннәр, иршатны, динне таратуны, һәм беренче урынга куйганнар элитаны мусульманлаштыру. Шыңгызханга җибәргәнне, соңыннан мәсәлән Алтын Урдада да аталыклар бар. Аталык ул суфида тәрбия итүче кебек нәрсәләр, шул ук вакытта ул дини тәрбия итүче дә. Димәк, бу каландариләр ханнар белән берләшеп, менә бу
ислам динендә булган халыкларның бер аларның бер кешесе буларак буларга таянып булганы турында яза әйтәләр, кабул иттерәләр ханнарны. Һәм мәсәлән, Бәрке ханнан соң ханнар алышына килә, ислам туктатылмый. Үзбәк хан вакытында дәүләткә килгәндә дә кара кешеләр дип әйтелә инде, менә исламда булмаган исламга килә һәм мөселманнар беренче аның таянышы була дип күрсәтәләр. Ягъни булар ханнар белән, элита белән берләшә ала тиз арада, җимерелгән менә бу көч. Һәм аларны киресенчә һәм исламлаштыралар да. Бу әлбәттә бер феномен, аны тиз генә, бүгенге көндә генә өйрәнелгән мәсьәлә дә түгел. Әмма бик кызык, тиз арада исламлаштырган бер Алтын Урданы исламлаштыру менә шундый кызык була.